Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, сез Татарстан Яңа каналын карыйсыз. Эфирда Манзара информацион музыкаль тапшыруы. Көн күрке кояш булса, күңел күрке уйлар, көннәребезне матур уй ниятләрдән башлыйк. Һәр бер көн бүләк, бүләкне кадерләп, рәхмәт итеп кабул итәргә кирәк. Бүгенге көнегез сезнең чираттагы бәхетле көнегез булсын дигән теләктә тапшыруыбызны башлыйбыз. Исәнмесез? Дөрестән дә бәйрәм чаралары шаулап гөрләп узып китте. Инде гадәти көндәлек эш режимына кайтып төштек кебек. Бүген 10 май, чәршәмбе көн. Бүгенге тапшыруда Галескар Камал шәҗәрәсе белән танышырбыз. Әмма безнең Галескар Камал бит әле ул театр әһелегенә, драматург гына, артист, режиссер гына түгел, ул бит гаҗәеп оста рәссам булган. Театр баланы төрле яктан үстерүче тәрбия чарасы. Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2нче татар гимназиясендә кунакта булып кайтырбыз. Шәй өстәле гаиләнең җаны ди татарлар. Татарларда бер генә очрашу да шәйсез үтми. Шәй эчү этикеты белән таныша башларбыз. Ул безнең арган эш көненнән соң ял итү, тынычлану урыны. Биредәге һәрбер пычмак та сезне илһамландырырга, ял иттерергә тиеш. Совет заманында һәрбер кешенең залында стенка һәм әлеге стенка тулы хрусталь савыт-саба булу зауык билгесе булып саналган. Әлеге вакытларны мин дә бик әйбәт хәтерлим әле. Хәзерге вакытта зауык бераз гына үзгәрә. Зал бүлмәсе бөтенләй буш булса да куркыныч түгел. Бүгенге көндә зәвыклы зал бүлмәсе нинди булырга тиешлеген безнең хәбәрчеләребез дә белеште. Хәзер инде махсус белгечләр чакыртып, бик кыйммәт бәяләргә төшеп, менә шулай проектлар сызып, әллә ниләр эшләргә кирәк. Кунакларны каршы алу бүлмәсе ул фатирның иң үзәк һәм зур бүлмәсе. Залның уртасына кечкенә генә өстәл куйгыз. Аны китаплар яки шахматлар өчен файдалана аласыз. Китап уку яки өстәл уеннары гаиләгезне берләштерүдә дә зур роль уйный. Ут ни кадәр якты булса, бүлмә шул кадәр иркен һәм җылы булып тоелыр. Мондый бүлмәдә төп урынны диван ала дисәк, һич тә ялгыш булмас. Әгәр аның төсен сайлау сезгә авыр тоела икән, узак вакыт ялыктырмый торган төскә тукталырга киңәш итәбез. 7 төсләр сайласагыз, бөтен игътибар аңа булачак. Шуңа күрә аның тукымасы матур, затлы гына түгел, чыдамда булырга тиеш. Әгәр өйгездә нәни балалар яки йорт хайваннары бар икән, диван өчен флок тукымасын сайларга киңәш итә белгечләр. Ул сабынлап юу өчен бик уңайлы санала. Флок артык кыйммәтле түгел, шуңа күрә диванга зыян килсә, аның тукымасын алыштыруда кесәгезгә артык сукмас. Инде затлылык, купшылык, матур бизәкләргә өстенлек бирүче икәнсез, жаккар тукымасы сезнең өчен. Тик бу очракта аны юып булмаячак. Бу каты шуучан тукыманың бер өстенлеге бар. Ул сезгә озак вакыт хезмәт итәр. Тагын бер киңәш. Зал бүлмәсендә иң мөһим элемент ул камин. Аның уты ясалма булса да, ул сезгә аерым бер җылылык, рухи ләззәт биреп, кәефегезне күтәреп торачак. Һәр чәршәмбе көнне гадәттәгечә республика матбугатына күзәтү. Сабантуй журналының май санына күзәтү. Җырларга өйрәнеп буламы? Дәрес сүзендә ничә сузык бар? Велосипедка утырыр алдыннан нишләргә кирәк? Сыер үз гомерендә ничә стакан сөт бирә? Танылган спортчы малае булу җиңелме? Сабантуйның май санын укысаң, барлык сорауларга да җавап табарсың. Мин булдырам сәхифәсе нәфис гимнастика остасы Рәгыйдә Аитова белән таныштыра. Хәбәрчебез Сәидә балчыктан бизәкле тәлинкә ясарга өйрәтә. Зәйнәп белән фрикаделька пешерү серләренә төшенә алырсыз. Тәм-томнар яратасың икән, алтын куллы мөгаллим сәхифәсенә күз сал. Иң тәмле бәлеш, бизәкле чәкчәкне кем әзерләвен белерсең. Велосипедның бармы? Бу транспортта имен йөрү кагыйдәләрен беләсезме? Аларны Сабантуй журналы белән бергәләп исеңә төшер. Хәерле юл сәхифәсе велосипедта дөрес йөрергә өйрәтер. Спорт Тайм сәхифәсе исә бу су полосы белән таныштыра. Хәбәрчебез Надир Шәрипов су полосы буенча Россия чемпионы Эмиль Зинуров белән аралашып, бу спорт төре турында барысын да белде.
Сабантуйның май саны мауктыргыч уеннарга, кызыклы биремнәргә, матур рәсемнәргә дә бай. Ә инде иҗат итәргә, эзләнергә яратасың икән, редакция оештырган бәйгеләрдә катнаш. Сабантуй журналы Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белән берлектә 7-14 яшьлек балалар өчен эш батыры, ил батыры дигән яңа бәйге игълан итә. Син дә катнаш, Сабантуй белән бергә җиңәргә өйрән. Май айы велосипедта йөрү һәм самокатта җилдерү өчен менә дигән вакыт. Көннәрең күңелле һәм хәүф-хәтәрсез үтсен дисәң, Салават күперенең май санын укам. Шалт исемле Куян малае белән шәһәр урамнарын әйлән, Зөбәйдә белән бергәләп юл билгеләрен ирән, юл зебра транспорт турында кызыклы видео кара. Светофорны кем уйлап тапканын бел. Мауктыргыч уеннар уйна, башваткычлар шиш. Кагаздан светофор яса, юлларың имин булсын. Матбугат темасын кунакхана сәхифәсендә дә дәвам иттерәбез. Сәхнә журналының баш мөхәррир урынбасары Алсу Габдуллина белән әңгәмә кырабыз. Хәерле көн. Хәерле көн исәнсез. Алсу, ниндирәк яңалыклар белән килдегез? Сәхнә ничегрәк яши? Бүгенге көндә Сәхнә журналының май саны әзерләнә. Ул шушы көннәрдә типографиядан басылып чыгарга тиеш. Май саны безнең нәрсәләр белән истәлекле. Тышлыкта эстрада бозганлыклы адымнар белән менеп килүче җырчы кызыбыз Айгөл Закирҗанова. Аның белән эштә шулай ук матур истәлекле әңгәмә. Шулай ук без театраль премьераларга күзәтүне дәвам итәбез. Шушы санда Кариев театрының премьерасы безнең коллегабыз, журналист Рәмис Латыпов әсәре буенча җырлап яшик премьерасына да күзәтү ясадык. Әлеге премьера Татарстанның халык артисты Илфат Камалиевның юбилеена багышлап куелган иде. Хәзергесе көндә ул Кариев театрының афишасында урын алган. Шулай ук балалар, иҗатты балалар әдәбиятыннан да без читтә калмаска тырышабыз. Менә Әкият Курчак театрының быелгы премьерасы Серая шейка, соры муен дибез инде. Шуңа да күзәтү ясадык. Мәсәлән, әти-әниләр балаларга нинди спектакльгә барырга икән, кайсын күрсәтергә икән дип баш ватканда, шулай ук Сәхнә журналына мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Инде аерым шәхесләргә килгәндә, бу айда Татарстанның халык артисты, Россиянең атказанган артисты Айдар абый Хафизовның тууына 80 ел булыр иде. Аның шушы уңайдан кызының Айсылу Хафизова истәлекләре урын алды журналда. Шул хәтле истәлекләр белсәгез икән, без мөхәррир буларак журнал иң беренче без укыйбыз бит текстларны. Мин җылый-җылый редакцияләдем әлеге текстны. Шуңа күрә менә укырга тәкъдим итәм. Үзебезнең укучыларга да тиздән килеп җитәчәк журнал. Моннан тыш Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла белән дә истәлекле бик кызыклы әңгәмә урын алды яңа санда. Һәм инде безнең яраткан сәхифәбез Караоке сәхифәсендә Ризат Зинира Рамазановларның Авыл кайым җырының минусында кулланырга мөмкин. Рабит абыйның бит инде юбилей елы, нәрсәләр турында яза ул, бераз күзәтү рәвешендә генә әйтеп үзегә әле. Без аның иҗатына тулайым алганда басым ясамаска тырыштык. Без инде күбрәк аның шәхесен ачтык, аның менә ул үзенең исем проблемасын әйтте, үзен борчыган, менә үзебезнең милләт турында да күп уйлана инде ул. Мин менә бик кызыклы бер фразасы истә калды Роберт абыйның. Мин ди 66%-ка гына бәхетле ди. Шуның 33% гаилә булса, 33% минем иҗатым булса, 33% менә үзенең тирә-якта үзен әйләнә тирәне мөхите, һәм менә калганы минем ди милләтем азат түгел. Менә шул мине борчый ди. Шуңа күрә менә шундый кызык формула, бәхет формуласы Роберт абыйдан ул бик истәлекле булып минем исемдә калды. Социаль челтәрләр турында без һәрвакыт бирелә трансрау инде, алар белән эшчәнлек алып барасызмы? Хәзерге вакытта бит күпләр журналны алып та укымый. Әлбәттә, социаль челтәрләрдә безнең журналның һәрбер сәхифәсе диярлек урын алган. Безнең бит инде сайт бар, ул журналның электрон версиясе буларак та кабул ителергә мөмкин. Журнал чыккач та түгел, инде чыккач теге яңа сонны әле укучылар укыганда без ул мәкаләләрне бастырмыйбыз. Менә мәсәлән, берәр ай үткәч, 2 ай үткәч, инде май санында булган мәкаләләрне, мәсәлән, без аларны аннарсын социаль челтәрләргә дә урнаштырабыз. Шул уңайдан менә әйтеп китим әле, безнең язылу компаниясы бара. Социаль челтәрләр ул безнең журналистларның шулай ук язылу өчен ул бик яхшы площадка бит инде үзебезгә аудиторияны җәлеп итү өчен.
Кайбер кеше, мәсәлән, почтага барырга кирәк, журналга язылыр өчен, авыр, анда мин интернетны аңламыйм, тегеләй, былай дип, менә шундый төрле сәбәпләр белән безнең журналга языла алмыйча калырга мөмкин. Без менә кешегә барлык шартларында тудырырга тырышабыз. Мәсәлән, язылырга тели икән, безгә телефон номерын һәм адресын гына язып җибәрә, біз үзебез данныйларын кертәбез, күпме икәнен, күпме ничә айга язылырга тели, барысында эшлибез, квитанциясын җибәрәбез, журнал киләсе айдан аның почта ящигенә килә. Шулай ук почта аша язылмаган очракта тагын бер альтернатив юл, альтернатив подписка шулай ук атала да инде ул. Аның бу очракта аның бәясе дә кулайрак була. Почта чыгымнарын түләмибез бит инде. Ләкин журналны редакциядән килеп аласы була инде. Бәясе кулайрак. Редакциядән килеп алу, бәлки үзе бер кеше арасына чыгып күрү, йөрүп күрү, үзе дә журналистларны күрү, шулай ук миңа калса бик күңелле. Шуннан да шактый кызык. Алга табада шулай илһамланып эшләргә насыйп булсын. Сәхнәбез һәр вакыт нурлы булсын. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яз җиттеме, безнең шәһәрбез урамнары матур чәчәкләргә күмелә. Тюльпаннар, лалия чәчәкләре, ул безнең татар сәнгатенең символы. Аларга аерым бер караш. Ләлә чәчәкләре, аларның гомере кыска булса да, шул вакыт эчендә алар һәр кемне әсир итә, үз матурлыгына гашыйк итәргә мөмкин. Тюльпаннар иле булып Голландия санала. Аның кырларында бу чәчәкнең йөзләгән, хәтта меңләгән төре үсә. Кайчандыр бит шундый заманалар булган. Бу чәчәкләр турында голландиялеләр ишетеп тә белмәгән. Иң беренче ләләләр монда Төркиядән 16-нчы гасырда кертелә. Ул вакытта бер чәчәкнең суганчасы асыл ташларга караганда да кыйммәтрәк саналган. Бәясе $2000 кадәр җиткән. Төркиядә аны бик кадерләп үстергәннәр. Хәтта солтан хатыннары яраткан ирләренә үзләренең мәхәббәтен белдереп, бу чәчәкне ярыша үстергәннәр. Европага беренче тапкыр бу чәчәкләр 1554 елда кертелә. Европа халкын әллә ни шаккатырып булмаса да, бу гөлләр тиз арада популярлашып китә. Хәтта графлар арасында ләлә коллекционерлары барлыкка килә. Шул чорда алар тарафыннан югары дәрәҗәдә тюльпан бәйрәмнәре оештырыла башлаган. Хәзер исә ел сайын май аенда Төркиягә меңләгән туристлар ләлә чәчәкләре фестиваленә җыела. Шәй татар халкының яраткан эчемлеге. Бер йотым булса да эчеп куйсаң, җаннарга җылы кирип, күңелләр күтәрелеп китә. Бер чынаяк шәй эш калдырмый диергә яраталар бездә. Нинди генә төре юк бит ул шәйнең. Көненә 2 чынаяк шәй ичү иң идеаль вариант. Әлбәттә, инде ул шикәрсез булырга тиеш. Дөрестән дә шулай шәй ичүнең күркәм традицияләре дә бар. Мәсәлән, Казакстан якларында хөрмәт белән шәйне ясыйлар, ягъни чынаякның астына гына, төбенә генә салып тамызып бирергә кирәк. Тутырып бирсәң, бу инде хөрмәт итмәү билгесе булып санала. Димәк, казаклар кунакка килсә, аларга әзәз генә салырга кирәк. Үпкәләтергә ярамый. Хәерле иртә, кадерле телевизор караучылар. Бүген без шәй турында сөйләшәчәкбез. Шәй өстәле гаиләнең җаны ди татарлар. Шул сүз белән алар шәйнең тамак кибене басу чарасы гына түгел, бәлки йола мәгънәсе дә ныгытыладыр. Әлегә кадәр авылларда, татар авылларында шәйне төп ризык дип саныйлар. Шәйне куе һәм кайнар итеп, еш кына сөт яки сөт өсте салып эчәләр. Шәйнең янына татарларның яраткан ризыгы бал, кара җимеш, җимеш кага, шикәр куялар. Шулай ук шәй янына татлы камыр ризыклар да китерәләр. Бавырсак, шәкшәк, бәхләвә, кош теле. Әше һәм төші камырдан куелган коймак иртәнге шәйгә эретелгән май салып бирелә.
Шулай ук татарларда бер ашау ризыгы да шейсез үтми. Шей ішу татарларда кунак каршылауның айрылгысыз атрибуты. Хәтта эшлекле сөйләшүләр дә шей эчмише үзми диярлек. Чынаяктагы шей дөрес әзерләнгән чакта ул организм өчен файдалы. Шей дәт көч өсти, кәеф күтәрә. Хәтта организмны төрле авырулардан саклый. Шейләрегез тәмле булсын. Бүген республикабызда 30-нчы Ягымлы яз фестиваленең гала концерты үтәчәк. Шунда әйтеп үтәргә кирәк, әлеге фестиваль студентлар арасында иң яраткан фестивальләрнең берсе. Шул уңайдан әлеге фестивальнең берничә ел дәвамында режиссеры булган Татарстанның ат казанган артисты Азат Зарипов һәм фестивальнең администраторы Зөһрә Хисмәтуллина. Хәерле көннәр. Инде зур вакыйга, 30 еллык фестиваль. Менә 30 ел эчендә әлеге фестиваль менә бүгенге көнгә килеп җиттер өчен бик күп юл үткән. Ниндирәк сәхифәләре бар аның нәтиҗәләрдән килдегез әйе 30 еллыкка? 30 еллыкка безнең менә беренче башлаганда ул татар студентларының фестивале булмаган, юк иде ул. Шул вакытта Амир Камалиев, Аманулла bu festivalның тарихына күз салсак инде, ул шушы фестивальне оештыра, ул кичкенә генә берничә вуз катнашында, театральный училище катнашында бу фестиваль үткән инде. Ул зурая, хәзер татар яшәгән барлык төбәкләрдән дә безнең фестивальгә килә алалар. Безнең нәрсәдә музыкага керә безнең инструментал, вокал, биюгә керә безнең хореография, спортивный хореографияда, народный хореографияда керә. Шуннан соң мода ул менә соңра берничә ел чыккан әле модадан кергән. Татар модасы турында сүз бар. Әлбәттә, татар киемнәре. Безнең предапартет киеп йөри торган киемнәр дә бар. Менә татарлар нинди киемнәр киләчәктә киергә мөмкиннәр, шундый киемнәр дә бар. Шуннан соң бар безнең әлбәттә театр. Анда нәфис сүз белгәнгәчә спектакльләр күрсәтәләр, үзекләр инде 15-20 минуттан артык артмаган инде. Шуннан соң безнең кала иң матур конкурс дип атыйк инде бу. Ягымлы яз бикә конкурсы. Быел заявканы бик күп биргәннәр иде, финалга 19 чыктымы? 11 кыз чыкты. 11дән менә бүген беләбез инде кем беренче урын алачак. Бары һәрберсе аерым бер конкурс шикелле. Әлбәттә. Шуңа күрә безнең мәртәбәле жюри быел никтер мин беренче тапкыр, ничә ел, 24 ел эшлим икән инде бу фестивальдә, беренче тапкыр мин жюри рәисе булдым. Моңарчы Римма Мубараковна иде, Вафира Гизатуллина беренче елларны булган. Менә миңа да ул әйбер татыды дип әйтсәң дә була инде. Насыйп булды. Менә Зиләдән сорыйга әле, Зөһрәдән. Менә бу быелгы фестивальгә күпмерәк кеше килде, кайсы яклардан? 700 кеше килде. 4 районнардан, бездә һәм 4 шәһәрдән килгәннәр инде. Казаннан да килгәннәр, Арчадан да, Буадан тагын. Ну, күп кеше быел булды. Чит төбәкләрдән бармы, Россия киңлекләреннән? Быел Казаннан, Татарстаннан. Юк, безнең төбәннән дә килгәннәр бар, Мәскәүдән бик еш киләләр ялгырак. Хәзер никтер ул безнең ел дәвамында рекламасы була торган иде. Хәзер менә килеп җитәрәк кенә шулай булды, 30-нчы ел фестиваль берничә ел аның гала концерты булмады. Безнең бүләкләү бетте дә, менә пандемия дигән әйбердән соң китереп сукты. Безнең китереп сукты да, булмады гала концерты. Гала концерт булмаганга күрә безнең чит төбәкләрдән килмиләр иде. Чөнки алар килсә берничә көнгә алар киләләр дә, күрсәтәләр дә, кайтып та китәргә кирәк. Анда гала концерт булса, алар калалар иде һәм күренәләр иде. Шуңа күрә быел менә шулай булды шул. Кайсы уку йортлары бик актив катнаша? Күп безнең техникумнар менә быел. Бик күп техникумнар, көллият дип әйтәбез инде аларны. Менә алар быел бик күп булды. Вузлардан караганда, югары уку йортларыннан караганда, башка елларны уку йортлары, югары уку йортлары күп була торган иде. Чөнки Студвесна белән бергә туры килгәнгә күрә, Весенний капель дигән техникумнарны бетте. Алар буш, шуңа күрә алар ягымлы язга әзерләделәр. Вузлар
студ весна белән яшиләр, шуңа күрә бик җибәрәселәре килмәгәндер дип уйлыйм. Зөһрә, сез үзегез әлеге фестивальдә катнашмадыгызмы? Мин 21 елда Ягымлы Язбикәдә катнаштым. Әлеге заманга 2 ел рәттән мин административ эшне Язбикәләр белән эшлим. Ну, алар белән хәзерге заманга. Ул да бик катлаулы эш. Мансур гына катлаулыдыр әле. Менә мин бик хәтерлим бер елны булган иде хореография номинациясендә бугай. Кайсыдыр төбәктән килгән бер егет Нанай малайлары дигән биюне костюм киеп, Нанайский мальчики. Бик кызык, менә мәңге онытасым юк шуны. Шушындай менә үзегезне шаккатырган әйберләр булгалап торамы? Менә бу 24 ел дәверендә булгандыр инде. Бар, күп, кем нәрсәләр генә булмады. Кай вакытта менә бер кешенең биюе дип әйтәләр инде, бер кешенең биюе каралмый дип әйтәбез инде без аны. Чөнки хәзер созвездиены күтәрде, теге төрле киемнәрне тегүләрне. Шуңа күрә хәзер начар кием белән беркем дә чыкмый. Бернинди фестивальгә дә безнең Татарстан иң төп, иң матур киенә торган регион дип әйтсәк тә була инде. Кайбер була менә шулай бер кеше килә, ул сәхнәне тутыра. Без шаккатып карап торабыз, бер кеше биедеме? 70 кеше биедеме? Siz үзегез дә бит беренче конкурсларда катнаштыгыз. Сез дә җиңгән кеше бит. Менә шунда сорап куймакчы, менә 30 ел эчендә әлеге конкурста җиңеп һәм хәзерге вакытта танылган кешеләр күптер. Менә Рөстәм Закиров халык артисты. Елдашы Гран-при алган кешеләр инде. Күп инде алар сагын китсәң, менә эстрадабызның хәзерге җырчылары арасында эстрада. Менә кемне әйтсәгез дә алар ягымлы язаклы үткәннәр. Кемне әйтсәгез дә, Илназбах 6 ел катнашты бездә. Менә хәзерге вакытта Данир Сабиров 2 елма, 3 елма. Илвина менә безнең бүген ул кунак булачак, җырлаячак. Жюридә дә утырды ул безнең. Кубалар кайсы Сөмбел Билалова. Кайсын гына алсак та, алар Закиров безнең чорда. Әйе, бөтенесе инде, бөтенесе. Кемне алсак та үзен татар дип, милләт дип әйткән кешеләр, алар бит әле без әйтәбез артистлар арасында, әле безнең җәмәгать эшлекләре арасында да катнашканнар бар. Алар җә нәфис сүз белән, җә башкача катнашканнар театр буенча да. Чыннан да шулай ярый, сезгә бик зур рәхмәт, эшләрегездә уңышлар. Тагын бер 30, 35, 40 һәм башка елларын үткәргәсез. Сезнең белән очрашырга. Амин. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачыларыбыз, без дәвам иттерәбез. Татар әдәбиятының классик язучысы, драматург, шагыйрь, журналист, әдәбият тәнкыйтьчесе, җәмәгать эшлеклесе Галиәскәр Камалның ата-баба ягыннан ерак шәҗәрәсе документаль рәвештә хәзергә төгәл билгеле түгел. Энесе Габдрахман Камал раславынча, аның ата ягыннан бабалары Җомагыл исемле булып, ул үзенең гомерен Арча районының Сикерткән авылында крестьян гаиләсендә уздырган икән. Менә шул хакта кызыклы видеозма карап узыйк. Галиәскәр Камалның үзенең әтисенең Галиәкбәр аганың рәсемгә төшкәне булмый. Әмма безнең Галиәскәр Камал бит әле ул театр әһелегенә, драматург кына, артист, режиссер гына түгел, ул бит гаҗәеп оста рәссам булган. Аның әле саклана шаршлары, күп саны шаршлары. Һәм ул әтисен үзенең истә калу буенча әнә шулай итеп рәсемгә алган. Һәм без анда күрәбез Галиәскәр Камалның рәсемендә аның әтисен. Мәгүзә апа, Галиәскәр абыйның әнисе. Ул бик ягымлы, бик алдынгы карашлы, хәтта әйтергә мөмкин, бик тә киң күңелле, юморга да бай, шушындай гаҗәеп сабыр, күркәм татар хатыны була. Кай вакыт инде Галиәскәр Камалның энеләре дә театр юлыннан киткәч, аңа төрттереп әйтүчеләр дә була. Сезнең улларыгыз анда тамаша кылып, театр куеп җириләр икән. Андый вакытта ана шушы акыллы Мәгүзә апа, алар барсы да укыганнар. Нишләгәннәрен үзләре бездән яхшырак беләләрдер дип җавап бирә торган булган. Һәм ире күрмәгән вакытларда ара-тирә уллары уйнаган спектакльләргә дә барып килгәләгән. Галиәскәр Камалның үзенең истәлекләрендә шундый сүзләр дә бар бит. Мин татар театрына әсәрләрем белән генә түгел, уеным һәм хәтта киемнәрем белән дә ярдәм иттем ди ул. Мин әле аңа өстәп әйтәм, ул үзенең туганнары белән дә татар театрының үсешенә зур өлеш керткән. Чөнки Галиәскәр абыйларының юлыннан Габдулла Камал да, тарихта ул Камал беренче булып кала, Габдрахман Камал да, Камал икенче булып тарихта йөри. Алар да сәяр труппасына киләләр. Режиссер да
артист та булалар. Соңрак Зәйнәп сеңелләре дә Зәйнәп Камалова, ул Татарстанның атказанган артисткасы була. Хәзер Тинчурин театры, элек Күчмә театры дип йөртелгән театрда образлар уйный, узак еллар сәхнәдә була. Инде килеп бу театр династиясына өстәргә мөмкин Габдулла Камалның хәләл җифете хатыны Фатыйма Камалова. Ул Оренбург кызы, гаҗәеп талантлы актриса. Һәм аларның кызлары Гәүһәр Камалова да. Гәүһәр Камалова да безнең өлкән буын тамашачыларына әле яхшы таныштыр, искиткеч талантлы Мәскәүдә ГИТИСта укып кайткан актриса иде. Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының кече залында Россия һәм Татарстан Республикасының халык артисты Ринат Ибраһимов истәлегенә багышланган классикада яңа стиль программасының концерт презентациясе булачак. Концерт программасында бийек классик композиторлар Бах, Моцарт, Бетховен, Шопенның танылган әсәрләре яңгыраячак. Ринат Ибраһимов яңа программа әзерләгән булган, әмма халык алдында башкарырга өлгермәгән. Җырчының улы Солтан Ибраһимов артистның иҗади мирасын башкару өчен үзенең иҗат юлын Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе сәхнәсеннән башларга карар кылган. Милләттәшләребез тормышындагы башка вакыйгаларны безнең хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллин җиткерәчәк. Ләйсән, сүз сиңа. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Татарлар Казакстан Республикасының иң күп саны һәм тарихи формалашкан этник төркемнәренең берсе булып тора. Мәсәлән, Петропавл шәһәрендә 200 меңгә якын кеше яши. Аларның якынча 7 меңе татарлар. Бүген сезне биредә яшәүче Адельевлар гаиләсе белән таныштырабыз. Аларның ата-бабалары Төньяк Казакстанга 18 гасырда Татарстаннан күчеп килгәннәр. Еллар үтсә дә үз милләтләренең гореф-гадәтләрен сакларга һәм киләчәк буыннарга тапшырырга тырышалар Адельевлар гаиләсе. Аларда кунакта Әдилә Тыхватова булып кайтты. Тормыш иптәшләре Вадим һәм Рузилә Адилевлар Казахстанда туып үскәннәр, әмма аларның нәселенең килеп чыгышы Татарстан белән бәйле. Вадим Адилевның ата-бабалары Мәмләт шәһәренә якынча 230 ел элек Казахстанда әлеге татар турак пунктына нигез салучы Мәүлид Валгузин белән бергә килгәннәр дип фаразлана. Воспоминания связаны вот именно с этим домом, с Бабая, помню, как вот они между собой разговаривали на татарском. Хатирәләр нәкъ менә шушы йорт белән бәйле. Бабай белән әбинең үзара һәм безнең белән татар телендә сөйләшүләре. Рузиләнең ата-бабалары да Татарстаннан булган һәм алар Төньяк Казахстанга төрле юллар белән килгәннәр. Кемдер репрессияләнгән, кемдер монда яхшырак тормыш эзләп килгән. Наша семья, получается, это соединение казанских татар и сибирских татар. Безнең гаилә Казан һәм Сибир татарларын берләштергән. Әбием, әниемнең әнисе, ул Татарстаннан бирегә килгән. Казанда минем бабайыма кияүгә чыккан. Милли ашларыбызга мәхәббәтне дә миңа нәкъ шул әбием сөендерде, дип әйтә Рузилә. В первую очередь меня вот к уюту домашнему очень хорошо приучила, готова. Иң беренче чиратта ул мине өй эшләрен алып барырга, ризык пешерергә, өлкәннәрне һәм барлык традицияларны хөрмәт итәргә һәм кунакчыл булырга өйрәтте. Аделевлар рус теленең туган телләрен әкренләп кысрыклап чыгара башлаган вакытларын әле дә хәтерлиләр. Алар татар телен яхшы аңлыйлар, әмма практика булмау сәбәпле ул белән кызганычка каршы сирәк кенә кулланалар, дип әйтәләр. А сейчас народу мало, сейчас тем более все уезжают. Хәзер халык бик аз калды, барысы да китә. Элек Мавлютовкада татар халкы бик күп иде, 90%-тан да күбрәк исәк була. Биредә немецлар яшәгән, һәм без алар белән бергә татар җырларын җырлый идек. Со временем мы больше стали разговаривать на русском языке. Вакыт узу белән без рус телендә күбрәк сөйләшә башладык. Татар теле белән башта идегенә сөйләшкән идек, аннан бөтенләй онытылды. Бу барысы да мәктәптә без рус телендә сөйләшкәнгә, телевизорда тапшырулар һәм кинолар да рус телендә барганга дип уйлыйм. Ә хәзер олыгайгач туган телебезне белергә кирәк икәнен аңлыйбыз. Туган телне белүнең мөһимлеген аңлап, алар татар бәйрәмнәрен үткәрү традицияләрен дә сакларга тырышалар. Я вышла замуж в Мамлютку. Родители держали хозяйство.
Мин Мавлютовкага кияүгә чыктым. Әти-әниебез зур хуҗалык, күп казлар һәм үрдәкләр тотты. Көз җиткәч, каз әмәшен оештырабыз, бергәләшеп аларны йолкыйбыз һәм кич белән тәмле аш әзерлибез. Туган телләрен яхшырак белү өчен Адилевлар ял көннәрендә Петропавловск шәһәренең Дин Мөхәммәд мәчете каршындагы татар теле дәресләренә йөриләр. Татар телен белү, башка төрле телләрне дә аңлау өчен зур мөмкинлекләр ача, ди Вадим. Айда без русча сөйләшәбез. Әлбәттә без балаларга туган телебезне өйрәтәбез. Әмир, ә син нинди шигырь беләсең? Мин Муса Җәлил май. Төндә генә җылы яңгыр явып киткән. Кышның соңгы суыктарын алып киткән. Ә син Әмир беләсеңме? Әйе, яз килә, сыерчыклар килә, гөрләшеп, сайрашып, җырчы кошлар килә. Татар халкының киләчәге бездән генә тора, дип әйтә Вадим. Үз динен, мәдәниятен кадерләп тотса, үзенең борынгы әби-бабалары белән горурланып яшәсә, һәм мондый кечкенә адымнар белән булса да, һәр кеше туган телен саклап калырга тырышса, әлбәттә, татар халкының алдагы тормышы якты булырга тиеш, дип саный ул. Менә инде 20 елдан артык Томск өлкәсе татар мәдәният үзәгендә Кызыл кәнәфер бәйгесе уза. Бөтен өлкәләрдән бирегә бөек татар шагыйре Муса Җәлилнең иҗатын яратучылар, нәфис сүз осталары бәйгесенә киләләр. Соңгы елларда балалар әлеге рухи ярышка теләп әзерләнәләр, лидерларда барлыкка килде, ди бәйге оештыручылары. Тулырак Елена Софиуллина. Мы хотим рассказать вам о белом платочке. Кусочек ткани, но такого дорогого для сердца многих матерей, девушек, жен, они отправляли своих родных на войну и дарили его им, как символ победы, памяти и душевного тепла. Конкурс ачылышында беренче булып чыгыш ясау хукукы Абытай авылы балалар бакчасы төркеменә бирелде. Алар тамашачыларга ак яулык дип аталган театраль чыгышын тәкъдим итә. Күп еллар бәйгенең эмблемасы булып торган кәнәфердән тыш өстәмә символ буларак ак яулык та бар сәхнәдә. В нынешней ситуации, когда идет у нас специально... Бүгенге вазгыятьтә яшьләребезгә мондый патриотик конкурс бәйгеләр аеруча мөһим дип уйлыйм. Ул аларны тәрбияли. Подарок милый, он всегда со мною, ведь им закрыл я рану на войне, окрасился платочек теплой кровью, поведав мне о чем-то родном, о том, как счастье отстоял я, платочек этот вправе рассказать. Ел сайын татар мәдәнияте үзәгендә Муса Җәлил шигырьләрен укучылар өчен элеккә конкурс үткәрелә. Быел анда 40-тан артык кеше катнаша. 5 муниципаль берләмлектән мәктәпкәчә учреждениеләрдәге балаларның активрак катнашуын күрү сөендерә, ди оештыручылар. Как цветок на пуху, он в кроватке лежит. Глаз нельзя отвести, очень сладко он спит. Повернется во сне, полной грудью вздохнет, будто розовый цвет, нежно-бархатный рот. Сон на яблочках щек, на фиалках ресниц, сон на влажных кудрях. Спи, родной, не проснись. Мәктәпкәчә яшьтәге балалардан тыш өлкәнрәкләр дә сәхнә тотты. Татар телен камил белмәсәләр дә, шигырьне автор язганча, тәрҗемәсез җиткерергә теләүчесе дә бар арада. Бу инде педагогларның тырышлык нәтиҗәсе. Сегодня я пришла на конкурс, посвященный... Бүген мин Муса Җәлил конкурсына килдем. Чулочки шигырен әзерләдем һәм аны бүген конкурста тәкъдим итәчәкмен. Кызганычка каршы, мин шигырьләрнең җыентыгын татар телендә таба алмадым, әмма киләсе елга аның шигырен татар телендә язачакмын. Их расстреляли на рассвете, когда еще белела мгла. Там были женщины и дети, и эта девочка была. Сперва велели им раздеться, затем к обрыву стать спиной. И вдруг раздался голос детский, наивный, чистый и живой. Чулочки тоже снять мне, дядя. Руфина конкурста тамашачыларның һәм жюринең йөрәгенә үтеп керерлек итеп чыгыш ясый алды. Әзерлекләре төрле дәрәҗәдә булса да, һәр катнашучының чыгышы тамашачыда горурлану хисләрен уята. Күптән килгән матур гадәт буенча Томск шагыйрәсе Руфания Закирова бүгенге конкурска яңа шигырь багышлау язды. Хәерле гомерләр телим. Ничек итеп онытырга фашистларның этлеген, газиз егетләрнең башын гильотина кискәнен.
Муса Джалил истән китми, ул үрнәк булып тора. Хәзердә дошманнар безнең Рәсәйгә каршы тора. Сак булыгыз, гаскәрләрем, дошманга бирешмәгез, әти-әни балаларны фашистлардан саклагыз. Хәерле гомерләр телим, яшь егетләр, мин сезгә, туган илегезгә кайтып, матур тормыш төзәргә. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. 19 гасырда хатын-кызның офицер дәрәҗәсенә җитүе мөмкин булмас бер факт булып саналган. Ләкин андый хатын-кыз табылган. Ул 1812 елгы сугыш каһарманы, Россия империясе гаскәре белән Смоленск һәм Бородино сугышларында катнашкан Надежда Дурова гомеренең соңгы көннәрен каһарман хатын-кыз Алабуга шәһәрендә уздыра. Биредә аның тормыш юлын чагылдырган музейда эшләп килә. Әлеге геройның тормышында булган кайбер кызыклы фактларны безнең хәбәрчеләребез белеште. 1812 елгы Бөек Ватан сугышы каһарманы кавалерист кыз Надежда Андреевна Дурова үзенең озын гомеренең соңгы 35 елын Алабуга шәһәрендә үткәрә. Биредә аның йорт утары сакланылган. Бүгенге көндә ул мемориаль комплекс аның мәйданында 2 катлы музей, Надежда Андреевнаның бюсты, мунча, амбар, беседка, арба сарае бар. Ишек алды 19 гасыр мөхите рухында кавалерист кыз истәлекләренә таянып ясалган. Музей усадьбы Надежды Андреевны Дуровой открыт в 1993 году. Музей 1993 елның 27 августында Надежда Дурованың тууына 210 ел тулу уңайыннан ачыла. Бүген аның йорты Россия мәдәни мирасы булып санала. Кавалерист кызга багышланган музей берәү генә һәм ул бездә Алабугада урнашкан. Әлеге шәхес үз гомерендә бик күп шәһәрләрдә яшәп ала. Украина, Сарапул, Петербург, Мәскәү, Уфа, әмма иң тыныч вакыты гомеренең көзе биредә үтә. Музей 5 залдан тора. Аларда Надежда Дурованың бала чагы, хәрби хезмәте, әдәби эшчәнлеге белән танышып була. Әлеге манекен аерым игътибарга лаек. Ул шәхеснең үлчәмнәре буенча ясалган. Озын булмаган икән рус амазонкасы. Буе нибары 1 метр 64 сантиметр. Әмма бу аңа сугыш полкына алыну өчен җитә. Тормышын хәрби хезмәткә багышларга карар кылганда Надеждага 23 яшь була. Иреннән киткән яшь балалы хатын бер кемгә дә әйтмичә, чәчен алдырып, ир-ат күлмәге киеп, сугышка барган атлы полкка йөрә. Ул үзен Корнет Александр дип таныштыра. 1807 елда Гудштадт шәһәре янында барган сугышлар вакытында Дурова яралы офицерны коткарган өчен Георгий тәресе белән бүләкләнә. Шул вакыт батыр солдатның хатын-кыз икәнлеге ачыклана. Корнет, вы женщина? Врать не имею мочи, вам, ваша светлость. Женщина я. Что? Как смели вы комедию устроить из чести воинской? Хотела стать героем. Сер шишелгәч, аны өенә әти-әнисе янына кайтарырга тиеш булалар. Әлбәттә, кыю кыз моның белән килешә алмый. Император Александр I-гә үтенеч яза. Патша Дуровага армияда калырга рөхсәт итә һәм Мариуполь гусарлары полкына билгеләргә әмер бирә. 1812 елгы Ватан сугышында Надежда Дурова Кутузовның шәхси ординариясы була. 10 ел төрле хәрби походларда катнашып, 1816 елда отставкага чыга. Избрав для себя военную карьеру, став воином, она обрекла... Хәрби карьерасы тәмамланса да, Надежда Дурова үзенең гадәтләренә тугры кала. Шалбар кия, трубка тарта, ир-атлар арасында кычкырып сөйләшә, көлә, бәхәсләшә ала, аягын аякка куеп утыра. Этикет буенча хатын-кызлар алай эшләргә тиеш түгел, әмма сугыш ветеранына әлеге кагыйдәләрне бузу кичерелә. Киштәдә сез аның яраткан трубкасын күрәсез. Алабугада яшәгәндә Надежда Дурова язучылык эшенә керешә. Башта ул әсәрләрендә үзе күргәннәрне сурәтли, соңыннан яшәеш турында уйлануларын яза. 1839 елда аның 4 томлык повестьлар һәм хикәяләре басылып чыга. Бөек критик Виссарион Белинский язучының иҗаты турында сокланып сөйли торган була. Музейда Надежда Дурованың Александр Пушкин белән алышкан хатлары да бар. Через своего брата Василия она познакомилась с Пушкиным, и началась их переписка. Вот здесь в витрине... Пушкин үзенең беренче хатын 1835 елның 16 июнендә Александровка юллый. Җавабында ханым үзенең язмышын сөйли. Сугыш вакытында язган көндәлеген бастыруда ярдәм сорый.
Язучы озакка сузмыйча үзенең замандаш әдәби журналында кавалерист кыз язмаларыннан үзекләрне урнаштыра. Залда аның хәзинә, убыр повестләре, Казан татарлары тарихын яктыртучы Нурбикә әсәре һәм язмыш уеннары романы бар. Соңгысында ул үзенең ни гаиләле булмавын аңлата. Биредә аның ирен яратмыйча кияүгә чыгуы ачыклана. Кыскасы, укымаган булсагыз, шушы китапларны табарга киңәш итәр идек. Россия тарихының 19 гасырында күпләр өчен табышмак булып калган кавалерист хатын кыз Надежда Андреевна Дурова Алабугада 1831 елдан 1866 елга кадәр яши. Александр паркы каршында аңа багышлап менә шундый һәйкәл дә урнаштыралар. Театр яктылыкка нурга әйтә, кире юлга җибәрми, уңга әйтә. Тукаебызның моннан бик күп еллар язылган юллары бүгенге көндә дә бик актуаль. Театрны яраткан, театр караган, театрны уйнаган бала да начар уйларны башына кертми. Тирә-яктагыларга игътибарлы була икән. Моннан тыш баланың нәрсәгә сәләтле икәнен күрергә теләсәң, театр түгәрәгенә йөртеп карарга кирәк. Чөнки биредә аның бар сәләтләре дә ачылырга мөмкин. Бүгенге көндә андый мөмкинлекләр җитәрлек. Шәһәребезнең мәктәпләрендә сәләтле балаларны барлаучы бик күп кенә театр түгәрәкләре эшләп килә. Сәләмсез балалар! Сәлам! Сез безне танымасыз бит әле, әйеме? Төлке кызы, Түләнтәй, һәм Керпе кызы, Крәния. Сез безнең турында әкият ишеткәнегез бармы? Юк! Булмаса, хәзер күрсәтәбез. Без Шихабетдин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясендә эшләп килүче театр түгәрәгенә килеп эләктек. Биредә балалар спектакль әзерли. Әти Керпе, өйдә. Бай, әни Керпе. Нәбикә һәм аларның кызлары. Крәния, ул мин булам. Нәрсә сөйләп торабыз? Хәзер бөтен нәрсәне дә үзегез күрерсез. Әнә, карагыз. Менә бай гөмбәҗ йөри икән. Безнең шушы Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясендә театр түгәрәге эшләп килә. Ул инде уку елы башыннан без старт алдык, эшкә керештек һәм менә бүгенгә кадәр Аллага шөкер, балалар бик теләп йөриләр. Шулай ук түгәрәккә инде быелга эләкми калганнары да бар, алары көтә әле кайчан безне дә аласыз дип. Шуңа күрә Аллага шөкер балаларның шушы сәнгать өлкәсенә, иҗат өлкәсенә кызыксынулары бар. Бу әлбәттә безне бик сөендерә. Без инде балаларның сөйләм теле өстендә анасың актерлык осталыгы, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте буенча шөгыльләнәбез. Аларның остазлары Диләрә Фәттахова үзе дә профессиональ актер. Ул Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында хезмәт куя. Биш башында бишмәче, бишмәченең биш башы, бишмәченең биш башына ишелмәсен биш ташы. Хата китте. Дөрес, кайсы урын нинди хата булды? Кем әйтә ала? Әйдә, Ралина. Ишелмәсенгә кул чабырга кирәкми. Ни өчен кул чабырга кирәкми? Чөнки аңа басым төшми. Әйе, дөрес. Түгәрәктә сөйләм телен үстерүгә зур игътибар бирелә. Кушчылар бирегә атнага 2 тапкыр йөри. Алар төрле күнегүләр, тизәйткечләр, шигырьләр ярдәмендә авазларны дөрес әйтергә һәм чыгыш ясарга өйрәнә. Нәтиҗәләре дә сөендерә. Балалар төрле конкурсларда катнашып, призлы урыннар яулыйлар. Бөтен хәрефне әйтеп бетерергә, ярыймы? Әйдә. Тау башындагы талыкта туқраннар туқылый. Тук-тук туқран, туқылдатып утырам. Монда йөргән балаларның максаты ул инде нәкъ артист булам, актер булам дип түгел, әйтик тормышта да, әйтик алар укытучы алдында, анда класс сыйныф алдында нәрсәдер сөйләгәндә, укытучы сорауларына җавап биргәндә, аларның фикерләре анык булсын өчен, сөйләмнәре төзек булсын өчен, менә шул процесс өстендә, шул мәсьәләләр өстендә эшлибез. Алар инде максаты шул балаларның ниндер киеренкелекләрен, зажим дип әйтәбез инде шуны бетерү, ачык
татар телендә туган телебездә аралаша алу һәм инде әлбәттә актерлык осталыгы серләренә дә төшенеп барырга тырышабыз. Мияу-мияу пескәем бар чизин каршыланга. Майны сакла күседән, оясыннан чыгарма. Кемдән сы? Диләрәдә, Нәргисәдә, тан кемдә? Әйдә яра икәү. Мияу-мияу пескәем бар чизин каршыланга. Майны сакла күседән, оясыннан чыгарма. Без бу түгәрәктә тагын төрле әкиятләр куябыз. Төрле санамышлар, тизәткечләр өйрәнәбез, шулай ук без шигырьләрне дә ятлыйбыз. Бу түгәрәктә мин төрле диафрагма миңа булыша күбрәк һава суларга, төрле авазлар һәм бүтән предметлар өйрәнәбез. Тагын без әле бу кружокта үзебездән төрле фигуралар эшлибез. Россия Ислам дөньясы Казан форум 2023 халыкара икътисади форумында спорт тегендә катнашучылар Россия һәм Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләре арасында спорт хезмәттәшлеген киңәйтү турында фикер алышачак. Чарада Россия, Катар, Сүрия, Сәгүд Гарәбстаны һәм башка илләрнең спорт функционерлары катнашачак. Спорт темасына тукталуыбыз юкка гына түгел. Дөрестән дә шулай, су спортының төрләре шактый күп һәм шуларның берсе җилкәнле спорт. Аның хакында әтрафлырак итеп безнең хезмәттәшебез Миләүшә Фәтхетдинова спорт дөньясында сәхифәсендә сөйләп узар. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Хозур һәм хуш исле май айы башланды. Бу узакламый җәй җитә дигән сүз. Бу ел фасылында актив спорт белән шөгыльләнә башларга ярый. Сайлап алу өчен юнәлешләр бик күп. Шулар арасыннан мәсәлән җилкәнле спортка игътибарны юнәлтик. Бик шәп спорт ул минемчә. Беренчедән су өстендә йөзгәндә кызу булмаячак. Икенчедән җилкәнле спорт онытылмаслык тәэсирләр калдыра ала. Җилкәнле спорт, ягъни яхтинг. Актив ял итү формасы һәм спортның су түрі. Спортчы җилкәннәр хисабына көймәне алга этәрү өчен җил көчен куллана. Двигатель биредә гомумән кулланылмый. Күп гасырлар дәвамында ачык диңгездә йөрү һәм балык тоту өчен җилкәнле көймәләр кулланылган. Бары тик 17нче гасырда гына яхтинг спортның бер төренә әверелә. Голландия халкы яхталарда беренчеләрдән булып ярыша башлый. Россиягә бу спортны Петр I керткән. Олимпия унары программасында җилкәнле спорт беренче тапкыр 1900 елда үткәрелә. Шушы вакыйгадан соң яхтинг тагын да күбрәк кешене үзенә җәлеп итә башлый. Хәзерге җилкәнле көймәләрнең уртача крейсерлык тизлеге сәгатенә 7 чакрымнан алып 11 километр тәшкил итә. Кайбер төрләре сәгатенә 17 километр уза ала. Килешәсездер, бу әллә ни тиз түгел. Тик бүген тиз йөрүчеләре дә бар. Күп корпуслы җилкәнле көймәләргә игътибар итик. Алар су өстендә бик җиңел тора. 1 сәгать эчендә 93 километрлы юлны уза алалар. Менә бит. Бер уйлап карасак, күп корпуслы җилкәнле көймәләр автомобиль белән дә ярышырга мөмкин. Дөнья күләм рекорд, сәгатенә 121 километр. Моңа Австралия вәкиле Пол Ларсон ирешә. Барлык чорларның иң тиз диңгезчесе исеменә лаек булган шәхес ул. Афәрин, без дәвам иттерәбез. SP-80 дип исемләнгән җилкәнле көймә турында сөйләп китмичә булмый. Озынлыгы 7 метр, киңлеге 6 метр, авырлыгы 150 кило тирәсе. Эченә бер кеше генә утыра ала.
SP80 бірден-бір энергия шығанағы боларақ жилден генә файдалана. Двигатель гомумән юк. Тизлеге сәгатенә 150 км тәшкил итә. Бу җилкәнле киме хәтта рекорд куйган Полар сыңада көчле көндәш булырлык. Яхтинг, яки җилкәнле спорт сүзләрен ишеткәч тә күз алдына җылы диңгез, кыздыра торган кояш, аппак җилкәннәр, су куйну киемнәре, сау һава килеп баса. Ләкин бу юнәлештә минемчә иң мөһиме азатлык хисе. Нәкъ җилкәнле спорт адәм баласына аны бүләк итә дә ала. Тик беренче чиратта җаныбызда булган эчке азатлык хисен югалтмый, хөрмәтле дуслар. Фәкать шул очракта гына киләчәк безнең кулларда дип әйтә алырбыз. Мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Күптән түгел татар сүзе бәйгесенең гала концерты үтте. Әлеге бәйгедә катнашучылар һәм җиңүчеләр белән без сезне даими рәвештә таныштырып барабыз. Бүгін студиябызда кунакта әлеге конкурсның быелгысының беренче премия лауреаты Розил Ихсанов. Хәерле көн дустым, исәмсез. Хәерле көннәр, рәхмәт. Розил, әлеге бәйгедә ничек катнашырга булдыгыз? Әлеге бәйге турында инде мәгълүматны интернет шелтәрләрендә ишеткәч, күргәч һәм әбидә кунакта булганда ТНВ каналыннан еш яңгырап торды, татар сүзе дип. Һәм шуңа күрә инде катнашырга булдым. Инде бу минем икенче катнашуым. Беренче катнашуым узган ел булган иде. Анда инде нишләптер үтергә насыйп булмаган иде. Һәм аңа карамастан Айдар әфәнде Файзрахманов үзенең ВКонтакте шелтәр битләрендә куйган иде видео язмамны, әмма узмаган иде инде финалга һәм башкасына рәхмәт хатыгына бирделәр дә. Быелны инде янәдән бүтән шигырь белән катнашырга булдым һәм шөкер менә Муса Җәлилгә тукталдыгыз инде. Әйе, бу елы инде Муса Җәлилгә тукталдым. Бер үгет дигән шигырь белән чыгыш ясадым. Ни өчен әлеге шигырь? Беренчедән Муса Җәлилнең репертуары гомумән үземә рухи яктан да, дини яктан да хуш килә, чөнки мин үзем дин өлкәсендә дә хезмәт итәм, Әлмәт шәһәрендә. Һәм Муса Җәлил бит инде ул безнең мәшһүр Оренбургта урнашкан мәдрәсә шәкерте һәм аның менә шу нәкъ бер үгетендә ничектер кешелеклелек турында рухи яктан кеше бай булырга тиеш дигән теге күбрәк сөйләнә һәм аны инде укып беренче тапкыр иң әввәл үземнең күңелемнән үткәреп, иң әввәл үземә анализлап тукта, туры киләсеңме син бу шигырьгә, аны кешеләргә юнәлтер алдыннан, сөйләр алдыннан үзеңә бәя куясың да, аннан соң инде иншалла өметләнәсең, вроде туры киләсең дип, һәм кешеләргә дә үгетләргә ниятлисең, шундыйрак. Гала концертта чыгыш ясадыгызмы, сәхнәдә булдыгызмы? Әйе, чыгыш ясадым, чакырдылар, ясаттырдылар, әлхәмдүлилләh. Тормышта менә шушындый төр бәйгеләрдә катнашырга еш туры киләме? Тырышабыз инде. Булдыра алган кадәр тырышабыз, чөнки гомумән мондый бәйгеләр үземә күңелемә хуш килә. Әле техникум чорыннан бирле, әйтәм шул Муса Җәлилнең вахшатыннан башланган иде минем чыгышларым, әле халыкара олимпиада, татар теле буенча олимпиадада катнашканым булды. Техникумда укыган вакытта шулай Казан җирлегендә еш кына инде шулай ук беренчелекләрне алып катнашып йөрдек инде. Аннан соң инде күбрәк дин өлкәсендә булгач, бераз гына калдырыбрак торган идек беренче моментларны укыган вакытта инде. Аннан соң янәдән ничектер үземне шушы бәйгеләргә катнашырга багышларга булдым инде. Шигъри сүз минем уйлавымча имам кеше өчен вәгазь, нәсихәт, дәгъват эшендә ул бер яхшы корал гынадыр дип уйлыйм. Байыта һәм киңәйтә генә торгандыр. Килешәм, Илдар әфәнде, нәкъ шулай, чыннан да кайбер вакытта хәтта теге минбарларда да, мәчетләрдә дә вәгазьләгән вакытта, кайбер вакытта шигъриятне дә кыстырып аласың һәм еш кына безнең милләт әһелләренә, безнең татар бабайларына бик хуш килә. Бик хуш килә, чыннан да шигырь аша. Без гомумән безнең заманы ул шигърият заманасы. Ул безнең пәйгамбәребез чорыннан башланып китә. Поэзия, шигърият заманасы һәм шуңа күрә чынлап торып та кешеләр бик теге яраталар инде шигъриятны. Укыйлар, тыңлыйлар. Ана телебезгә мәхәббәт ничә уянды, кем уятты? Гомумән әйткәндә инде әлбәттә ки Илаһыбыз безне исламлы татар милләтеннән яратты, шөкер.
инде ата-аналарыбыз безне татар сүзле итте. Һәм шуңа күрә без инде иң әүвәл татар милләтеннән булуыбызга Аллаһ Раббыбызга шөкр итәбез. Икенчедән инде әти-әниләребезгә, безгә менә шушы ана телен саклап калуда өлеш керткәне өчен инде аларга шөкерлебез. Һәм гомумән ата-аналарым бала чактан ук беренчедән татар балалар бакчасына бирделәр, анда тәрбия алдык. Аннан соң инде еш кына авыл җирлегенә җибәрәйделәр бит инде безне татар телен саклап калсын дип. Хәзер бит инде хәзерге заман балаларын авылга җибәрсәң, киресенчә алар әби бабайларын турышча гайрәтләр, субханалла. Я безнекеләр без инде авылда вакыт уздырдык. Аннан соң инде Әлмәт шәһәрендә урнашкан татар гимназиясендә белем алдык инде. Безнең анда бөтен фәннәрдә татар телендә иде. Шул литература белән рус теленнән кала инде. Хәтта анда да барыбер укытучылар татар укытучылары иде. Шуңа күрә безнең гомумән мөхит саклана иде инде, татар мөхите. Һәм шул да тәэсир иткәндер инде гомумән. Һәм әлбәттә инде гаиләдә, ата-ана гаиләсендә әби бабай белән яшь үскәч, яшьрәк үскәч, вакыт уздыргач, анда мөхит сакланды инде, әлхәмдүлилләх. Әлбәттә, вәгазьләр татарча сөйләнәме? Әлбәттә. Әлбәттә, мәчетләрдә ул инде безнең диния нәзарәте тарафыннан, республикабызның диния нәзарәте тарафыннан шундый карар кылынды. Мәчетләрдә, гомумән Татарстан буенча мәчетләрдә татар телендә вәгазь сөйләргә. Искәртмә буларак кына кайбер мәчетләрдә, әгәр дә анда гомумән халыклар арасында күбрәк теге читтән килгәннәр һәм русча гына аңлаучылар бар икән, аларга инде кайбер вакытта, әмма барыбер диния нәзарәте тарафыннан әгәр дә карар кылынса, рөхсәт, шул вакытта русчада алмаш-тилмәш сөйләнә инде. Татарча да русчада. Рузил дустым, менә бүген бит инде тамашачыларыбызда да шундый теләктер дип уйлыйм, бу җиңүче кеше ничек укыды икән ул дип тагын берәр үрнәк рәвешендә ике генә күплек булса да сөйләп китсәгез. Бәлки булсынча. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле, тик күрәсе иде эше белән кеше булган иң чын адәмне. Кем сокланмас көчкә, тимер сынса һәм су чыкса баскан изеңнән, тик ни файда? Көчең филдәй булып, эшең булса чыпчык тезеннән. Эзе калсын керсез намусыңның, ни үтсә дә синең кулыңнан. Көчлелегең белән горурланма. Кешелегең белән горурлан. Һәр адымыңда синең туры акыл, көчле йөрәк изен күрсеннәр. Кылыч белән түгел, турылык һәм чынлык белән көчле кешеләр. Субханалла. Бик күркәм, бик әйбәт, алга таба да шушындай юлдан тайпылмыйча, иҗатыбызны, шигъриятыбызны, динебезне, милләтебезне алга алып барган насыбыз. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Кунагыбыз белән саубуллашабыз һәм шигырь тыңлавыбызны дәвам иттерәбез, аларны балалар башкара. Габдулла Тукай, Ламига, күрше. Ул бик чынлап тырышкан эшкә безнең Ламига. Бар уе, бер бик матур күлмәк тегү курчагына. Күлмәгем кайчан бетәр? Дип курчагы яткан көтә. Көтми хәл юк, бер тәти күлмәк кирәк. Бәйрәм җитә. Әпәси яшерен генә яткан, көтүкне күзлидер. Тукта, селкенмәсме? Ди ул. Bir canı da түзмидер. Ул хәзер сикерә, менә хәзер тотар, хәзер басар. Ул кәтүкне уйнатыр, уйнар, үзенә шар ясар. Кайгысы юк ул песинең. Ди һаман уйна, уе. Бик шаян, ай хайнаян. Уйнарга хәзер көн буе. Габдулла Тукай, баскыч. Сөялгән өй түрендә бар иде гаять зур баскыч. Кырыклап басмасы бар. Бик авыр һәм дә озын баскыч. Кирәклектә бәрабәр булсалар да, басмалар бергә. Югары басма тиңләшми, түбәнге басмалар берлә. Югары басма мәгърур. Мин югары, сез түбәнсез ди. Ничек гали минем урным, түбәнгеләр күрәмсез ди. Бер адам килде дә шул чакны әйләндерде баскычны. Түбәнгеләр менде, югарысы аска төште. Габдулла Тукай, яз хәбәре, русчадан. Килде ак диңгезнең артыннан очып бер карлыгач,
Кунды да ул сайрады, сайлап үзенә бер агач. Күпме февраль, қажирсан, һәм ачулансан да син. Барыбер дин җитте яз, һәм кышның рухына ясин. Яз җитәдер, файда юктыр. Күпме гайрәтләнсә март, халкыбызның сүзе буенча, гәрчә март итсә дә шарт. Яуса да карлар, табигать эшли үз эшен, тиздән иснәрбез кызыл ал, ак чәчәкләрнең исен. Габдулла Тукай. Борын. Электә бер кешедә бар иде, киң бит, зур ындырдай. Аның нәкъ уртасында бер борын һәм зур чөгендердәй. Тәкәббер бу борын, китми исә һич башка мәхлүккә. Олуглыгын сия торган үзен күккә. Борын тахкир итә торган иде бигрәк каякларны. Диеп, сез бик түбән җиргә, ерасыз былчырыкларны. Борынның сахибе бер көн чыга яңгырлы көн юлга. Каядыр ул бара, һич тә борылмый, улга һәм сулга. Егылды ул кисәктән, чөнки баткактан аяк тайды. Тәкәббер зур борын бик шәп кенә баткакка капланды. Равил Фәйзуллин, туган тел турында шигырь. И кардәшем, кайчак телне бозып сөйлисең, или колагын рухлап, халкыңның рухын рәнҗетәмен демисең. Һич мәртәбә түгел туган телдә җиңүченә карап сөйләшү. Көчле, горур сөйләш, кирәк икән, хәким телләр торсын көнләшеп. Ана телен мултык бозып сөйләп, кешелегең бетә бит. Корама тел яман шир булып, яңа буыннарга төшә бит. Күп телләрне белү яхшы шөгыль. Туган телең уйы калмаса, җаның салган әйткән сүзен синең аша балаң аңласа. Театр яктылыкка нурга әйтәм, кире юлга җибәрми, уңга әйтә. Тукаебызның моннан бик күп еллар язылган юллары бүгенге көндә дә бик актуаль. Театрны яраткан, театр караган, театрны уйнаган бала да начар уйларны башына кертми. Тирә-яктагыларга игътибарлы була икән. Моннан тыш баланың нәрсәгә сәләтле икәнен күрергә теләсәң, театр түгәрәгенә йөртеп карарга кирәк. Чөнки биредә аның бар сәләтләре дә ачылырга мөмкин. Бүгенге көндә андый мөмкинлекләр җитәрлек. Шәһәребезнең мәктәпләрендә сәләтле балаларны барлаучы бик күп кенә театр түгәрәкләре эшләп килә. Сез балалар, сәлам! Сез безне танымасыз бит әле? Әйеме? Төлке кызы, Түләнтәй, һәм Көрпә кызы, Крәния. Сез безнең турында әкият ишеткәнегез бармы? Юк! Булмаса, хәзер күрсәтәбез. Без Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясендә эшләп килүче театр түгәрәгенә килеп эләктек. Биредә балалар спектакль әзерли. Әти Көрпә, Өнә, Бай, Әни Көрпә, Нәбикә һәм аларның кызлары, Крәния, ул мин булам. Нәрсә сөйләп торабыз? Хәзер бөтен нәрсәне дә үзегез күрерсез. Әнә, карагыз. Менә бай гөмбә җыеп йөри икән. Безнең шушы Мәрҗани исемендәге 2-нче татар гимназиясендә театр түгәрәге эшләп килә. Ул инде уку елы башыннан без старт алдык, эшкә керештек. Һәм менә бүгенгә кадәр Аллага шөкер, балалар бик теләп йөриләр. Шулай ук түгәрәккә инде быелга эләкми калганнары да бар, алары көтә әле кайчан безне дә аласыз дип. Шуңа күрә Аллага шөкер балаларның шушы сәнгать өлкәсенә, иҗат өлкәсенә кызыксынулары бар. Бу әлбәттә безне бик сөендерә. Без инде балаларның сөйләм теле өстендә анасың актерлык осталыгы, сәхнә теле, сәхнә хәрәкәте буенча шөгыльләнәбез. Аларның остазлары Диләрә Фәттахова үзе дә профессиональ актер. Ул Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында хезмәт куя. Биш башында бишмәче, бишмәченең биш башы, бишмәченең биш башына ишелмәсен биш ташы. Хата китте. Дөрес, кайсы урын нинди хата булды? Кем әйтә ала? Әйдә, Ралина. Ишелмәсенгә кул чабырга кирәкми. Ни өчен кул чабырга кирәкми?
чөнки аңа басым төшми. Әйе, дөрес. Түгәрәктә сөйләм телен үстерүгә зур игътибар бирелә. Кушчылар бирегә атнага 2 тапкыр йөри. Алар төрле күнегүләр, тизәйткечләр, шигырьләр ярдәмендә авазларны дөрес әйтергә һәм чыгыш ясарга өйрәнә. Нәтиҗәләре дә сөендерә. Балалар төрле конкурсларда катнашып, призлы урыннар яулыйлар. Бөтен хәрефне әйтеп бетерергә, ярыймы? Әйдә. Тау башындагы таллыкта туқраннар туқылый. Тук-тук туқран, туқылдатып утырам. Монда йөргән балаларның максаты ул инде нәкъ артист булам, актер булам дип түгел, әйтик тормышта да, әйтик алар укытучы алдында, анда класс сыйныф алдында нәрсәдер сөйләгәндә, укытучы сорауларына җавап биргәндә, аларның фикерләре анык булсын өчен, сөйләмнәре төзек булсын өчен, менә шул процесс өстендә, шул мәсьәләләр өстендә эшлибез. Алар инде максаты шул балаларның ниндер киеренкелекләрен, зажим дип әйтәбез инде шуны бетерү, ачык татар телендә, туган телебездә аралаша алу һәм инде әлбәттә актерлык осталыгы серләренә дә төшендерергә, төшенеп барырга тырышабыз. Мияу-мияу пескәем бар чизин каршыланга. Майны сакла күседән, оясыннан чыгарма. Кемдәнсе? Диләрәдә, Нәргисәдә, таң кемдә? Әйдә яра икәү. Мияу-мияу пескәем бар чизин каршыланга. Майны сакла күседән, оясыннан чыгарма. Без бу түгәрәктә тагын төрле әкиятләр куябыз. Төрле санамышлар, тизәткечләр өйрәнәбез, шулай ук без шигырьләрне дә ятлыйбыз. Бу түгәрәктә мин төрле диафрагма миңа булыша күбрәк һава суларга, төрле авазлар һәм бүтән предметлар өйрәнәбез. Тагын без әле бу кружокта үзебездән төрле фигуралар эшлибез. Габдулла Кариев театры 14 майда халыкара гаилә көне уңайыннан яралу музыкаль хореографик перформанс премьерасын тәкъдим итә. Шул уңайдан студиябездә кунакта әлеге театрның әйдәп баручы актерлары Булат Гатауллин һәм Татарстанның атказанган артисты Альбина Гайзуллина. Хәерле көн. Бу яралу спектакль дип әйтик инде, бик үзенчәлекле, белгәнебезчә, ул сезнең кич белән караңгылангач узачак, дөрес сөйләйме? Әйе, бу бик үзенчәлекле проект безнең өчен. Беренчедән ул театрда эчендә түгел, сәхнәдә түгел, нәкъ менә театр алдындагы мәйданда барачак. Һәм без аның вакытында кич белән сайладык. Нәкъ менә перформанс башланганда кояш инде батып барачак. Һәм перформанс биткәндә инде театраль утлар кабыначак. Тамашачылар урамда театрга карап хозурланып утырачаклар һәм исемгә килгәндә дә шуны әйтәсе килә. Без бу исемне бик озак уйладык. Чөнки аның төсмерләре бик күп булырга тиеш иде кебек безгә. Яралу, анда бит инде яра сүзе дә бар, һәм ул ярату сүзе белән дә аваздаш. Бу безнең өчен бик кадерле проект, чөнки нәкъ менә иҗатның яралуы турында сөйлибез без. Биебез, сөйлибез тамашачыларга. Һәм шуны әйтеп китәсе килә, бу спектакльнең инде яралуыбызның режиссеры Булат үзе, Булат Гатауллин, һәм ул безнең спектакль безнең хореографыбыз Лена Музеева белән бергә, менә Булат белән Ленаның дуэтында, тандемында туды. Без аны бик яратып эшләдек. Ул безнең өчен яңалык иде, чөнки без драма артистлары, инде монда спектакль буе сәхнәдә тән хәрәкәтләре белән без үзебезнең хисләребезне дә җиткерергә тиеш. Пластика белән хисләребезне дә, шулай ук безнең хәрәкәтләребез дә ниндидер вакыйгаларны да күрсәтергә, сурәтләргә тиешбез. Шуңа күрә дә без бик яратып, менә шуның хәтта илһамланып эшләдек шушы әсәрне. Чыннан да аның уйный торган урыныбыз да, безнең мәйдан чыгыбыз да бик үзгә. Бигрәк тә менә май аенда анда безнең шундый матур алмагач үсеп утыра, ул шау чәчәктә, һәм 14 май көнне Алла бирсә, шушы матур хозурлыкны карарга тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Яңгыр гына яумасын. Яумасын иде шул. Әйе, һәм тамашачыларга да миңа калса бу бик кызыклы тәҗрибә булачак, чөнки бу перформанста без
спектакль туының ішкі кухнясын күрсәтәбез дип әйтик инде. Башта ничек туа спектакль? Башта драматург әсәр яза. Аннары ул әсәр режиссер кулына эләгә. Аннары режиссер рольләрне тәкъдим итә артистларга, аннары костюмерлар эше башлана, реквизиторлар эше башлана, цехлар эшләре, аннары администраторлар билет сата һәм инде тамашачылар спектакль карарга килә. Менә шушы перформанста нәкъ менә һәрбер этапны тамашачы күрә алачак. Бунdan da шактый кызык. Инде менә хәзер үк барып утырып Парис килә башлады. Кояш байганын да көтмичә. Булат, сезгә ничек үзегезгә сәхнәдә уйнарга ошыймы, режиссер буларга кулайракмы, әйбәтрәк? Миңа икесе дә ике процесста бик яратып эшлим. Артист булганда үзенә күрә ниндидер авырлыклары һәм әйбәт мизгелләре бар. Режиссер буларак инде син әлбәттә тагында ничектер үз өстеңдә күбрәк тоясың йөкне, чөнки син үзең өчен генә түгел, артистлар өчен дә һәм гомумән бөтен процесс өчен җаваплылык. Һәм менә режиссер булганда әлбәттә инде иң мөһим әйбер ул атмосфера тудыру. Менә без яралу перформансында менә шушы ярату атмосферасын тудырдык һәм шушы яратуны тамашачыларга да җиткерәсебез килә, тамашачылар белән дә бүлешәсебез килә яратуыбыз белән. Саф техник бер сорау бирәсем килә. Ничә минут бара бу спектакль, күпме вакыт? Бу перформанс бер 40-45 минут бара. Бер сәгать, бер дәрес вакыт кадәр. Әйе, бер дәрес вакыты. Һәм монда безнең әле бу перформанста без генә түгел, безнең әле олы буын артистларыбыз да катнаша. Нури абыебыз, Халида апа, Рәмзия апаларыбыз, Фирүзә ханым, барысы да алар безнең белән шушы матур безнең спектаклебездә катнашалар. Уңышлар теләсәгенә кала инде, исән-сау башкарырга насыйп булсын һәм яңа перформанслар көтеп калабыз. Тагын бер яңалыгыбыз бар, әйтеп китәсебез килә, шушы спектакльдән җыелган акчалар безнең хәйрия максатларында эшләнә һәм ул республикабызның балалар йортына тапшырылачак. Шуңа күрә без тамашачыларны спектакльне карарга гына түгел, менә балаларга да ярдәм итәргә килсеннәр иде дип чакырып калабыз. Без барыбыз да яратуга мохтаҗ, ләкин кайбер кешеләр ул яратуга тагын да күбрәк мохтаҗ, шуңа күрә бергә ярдәм итә алсак, без бик бәхетле һәм шат булыр идек. Халыкара гаилә көнендә очрашырбыз, Алла бирсә. Иншалла, бик күп максатлар белән эшли башлагансыз, уңышлар насыйп булсын. Күңелләрегезне тойгылар белән, йөрәгегезне мәхәббәт, тормышыгызны шатлыклы мизгелләр белән тутырыйк. Без бу дөньяга тормышны яратыр өчен килгәнбез, шуңа да һәрбер көннең һәрбер мизгеленә гашыйк булыйк. Барыгызга да якты көннәр һәм имин яшәеш теләп, сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.